Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне тели. Бүген безнең телеканалда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Әлеге тапшыру Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнә. Бүген без Мөслим районы гармунчылары белән танышуыбызны дәвам итәрбез. Әйдәгез балалар, бүгін сіздің білән эпипияны қалғатлыбыз. Ике куплет ойнайбыз, шулай бит? Бірінші куплетта әкірінтен ойнайбыз, икенче куплетта шүт кенә қызулап җибәрәбез, шулай бит? Бер-беребезне тыңлап ойнайбыз. Ярамы? Узып китмибез, бергә тыңлап. Әйдәгез әле. See? Дуслар, күрәсезме, ни кадәр мактау кәгазьләре, ни кадәр грамотлар, һәм булар барысы да абыйлы энеле гармунда оста итеп уйнаучы Муса һәм Искәндәр Исмәгыйлевларныкы. Әйтегез, алар белән якыннан табышыйк әле. Егетләр, ничек кәефләрегез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Шундый матурлар, икесе дә, менә әйтәм бит, абыйлы энеле алар. Ни өчен менә гармунда уйнарга булдыгыз? Җиләп кит әле, Муса, син инде абый кеше бит инде, әлбәттә инде синнән карап Искәндәр дә өйрәнгәндер. Мин әниемнән шөгыльләнеп уйный башладым. Бик ошап китте. 4 ел уйныйм хәзер. Потом апаем килде. Апаем сездә инде ул диалекталь сүз, энем дигәнне аңлата инде, әйме? Машалла. Ә менә синең иң беренче уйнаган көең, хәтерлисеңме син аны? Әйе. Инде кийде ул. Суда булды. О, менә, беләсезме, бөтен гармунда Талияда уйнарга өйрәнүчеләр шул судадан башлый иде. Шул суданы өйрәнә алса, димәк инде бит бар дигәнсез, әйме? Яхшы. Энекәшем димәк инде синең артыңнан ияреп уйнап китте, шулаймы? Ышыймысың үзеңгә уйнарга? Алгыдан өйрәндең инде син.
Өзім үйрендім, бірінші класста сәнғат мектебінде оқимын. Мен келешекте сәнғат мектебіне оқырға барам. Менә бит, ярар, шулай булсын. Киләчәктә менә, чынлап та сез әйттек, менә монда укырга киләчәкмен дип. Инде зур булып, буй үсеп җиткәчтән, бәлки гармунчы булырсыз. Теләгегездә юкмы? Бармы? Кемне яратып тыңлыйсыз? Бардыр бит кумирларыгыз. Фирдус Тямаевны. Менә гармунчы малайлар, алар шундый оялчан балалар инде. Алар күпселәргә яратмыйлар, ләкин алар иң мөһиме матур итеп, оста итеп уйныйлар. Һәм без инде аларның дәресләрен карап киттек. Бик зур рәхмәт егетләр, сезгә уңышлар телибез алга табада. Хөрмәтле тамашачылар, Мөслим сәнгать мәктәбендә бик күп талантлы балалар укыйлар. Менә бу балаларның сәнгатькә мәхәббәтне уятучы, аларның педагогы Радик Газизов. Радик әфәнде, эшчәнлегегез турында сөйләп китегез әле. Фәйзулла әфәнде, мин бүгенге көндә шушы матур бинада Мөслим сәнгать мәктәбендә балаларга баянда уйнау төрләре, һөнәре турында өйрәтәм. Бүгенге көндә минем класста 12 укучы бар, 12 укучы заниматься итә. Шушы укучыларның 8-е алар миндә баянчылар ансамблендә заниматься итәләр. Шушы баянчылар ансамбленнән тыш, әле быел гына фольклор ансамбле башлап җибәрдек. Алла бирсә, ансында зур сахнага чыгарга исәп бар. Укучылар бүгенге көндә теләп йөриләр, занимация итәләр. Уку, конечно, башка ниләргә караганда авыррак. Ансын үзегездә беләсездер инде, как укытучы булалар инде. Һәм уңышларыбыз да бар, зур конкурсларга йөриләр, занимация итәләр, катнашалар. Казанда конкурсларда үзебездә татар моңында катнашкан булды инде. Укучылардан укырга керүчеләр дә бар. Алабугада быел гына Нияз исемле укучыбыз укырга керде. Занимация итеп, аннан соң минем Әмир исемле укучым былтыр гына нидә Абязовның оркестры белән бергә кушылып уйнап, лауреат исемен алып кайтты. Менә сезнең укучылар бу музыка сәнгать мәктәбен тәмамлап алга таба кая баралар? Алар әлбәттә Алабуга агарту йортына баян буенча укырга керәләр. Күпчелеге Әлмәткә колледжга укырга керәләр. Музыка колледжына укырга керәләр. Аннан соң дальше Казанга консерваторияга или институт культура мәдәният институтына укырга керәләр шунда. Сезнең берәр секрет бармы соң? Или түзәмлекме соң ул сезнең? Мин беләм, менә музыка мәктәбендә эшләү ул бит бик авыр. Менә сезгә бит киләләр, менә балалар, 6-7 яшьлек балалар, алар бит теге музыканың до нәрсә икәнлеген дә белмиләр бит инде. Мех, баян нәрсә икәнлеген дә белмиләр. Дөресен әйтәсез, балалар килгәндә безгә даже баянның ничек тотарга икәнен дә белмиләр. Иң беренче без аларга посадкадан, утыртудан ничек утыртырга икән, утыруны өйрәтәбез. Аннары баянны тотарга, мехны ашарга, звук чыгарырга, шулай итеп, ноталар белән бөтенесен бергә өйрәтәбез. Радик әфәнде, менә чынлап та сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәтне дип әйтәсе килә, чөнки сез беренче ступень менә шул класстарный обучениеныкы, чөнки безнең балалар чынлап та иң беренче музыка мәктәбенә баралар, аннары музыка көйләтеңә, шуннан соң вузга керәләр, һәм сездән бик күп нәрсә тора. Сез менә будущий музыкантларның фундаментны ясыйсыз. Менә сез ничек белемне бирәсез, менә шундый музыкант килеп чыга, аннары инде. Шуңа сезгә бик зур рәхмәт. Уйнагыз, гармуннар! Нисабы, бу сезнең өчен инде истәлекле фотосурәт әйеме? Ничәнче еллар иде бу?
Kultura ülkesinde işlenen hizmetlerim için soңғы 4 yılda indi bu verildi prezident tarafından hatta prezident әйтәдірегенде Рөстәм Миннеханов өзі тапшырды. Рәхмәт хатын. Менә бит. Монда күрәм сезнең инде шушы 50 ел халыкка хезмәт итүнең нәтиҗәсе дип тә әйтсәк буладыр монда. Әле бу бер аз өлеше генә дип тә. Менә монда нинди генә төрле медальләр юк. Бәлки менә шуларның кайбер истәлеклеләрен сөйләп үтәрсез безгә. Минем рәхмәт хатлары, грамоталар һәм лауреат исемнәре алган 63 штук грамоталар бар. Идеаллар барса да. Булар инде медальләр менә, бунысы безнең даже СССР дип язылган менә. Ул вакытта эшләгән медаль әйтик, инде значок дип аталадыр. Монсы инде Владимир Ильич Ленинның 100 еллыгына ул вакытта берилгән инде хезмәтем. Монсы менә Татарстанның 91 елны Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Культура тарафына менә шушындай значоклар тапшырыла иде, истәлекле значоклар. Монсы уйнагыз гармуннар, анда Нинеке Бакуга барган, да 9 шәһәрендә выступает, Астрахан, Киров шәһәрләре, Чебоксар, Нижний шәһәрләрдә, чит төбәкләрдә дә сезгә чыгыш ясарга насыйп булды. Насыйп булды. Бик күп чит төбәкләрдә. Менә әйтеп гына уза башладым. Астраханда чыгыш ясадык, Бакуда булдык, 9 шәһәрендә чыгыш ясадык. Аннан соң Санкт-Петербургта булдык, Чебоксарда, Нижний Новгород, Киров шәһәрендә. Инде үзебезнең Татарстан буенча бик күп чыгышлар ясадык. Аннан соң инде минем грамоталар бирелгән 85 елны мен оештырдым музыка мәктәбе укытучылары белән Мөслим Тогайлар исемле фольклор ансамбль. Ул 91 елны халык ансамбль исемен алды. Ул шушы ансамбль белән җырдык һәм үземдә гармуннар уйнап бик күп җирләрдә, бик күп төбәкләрдә булдык һәм булып торабыз. Шок катып сокланып тыңлап тордым сезнең төрле гармуннарда уйнавыгызга. Булар менә кайдан килде әлеге гармуннар сезгә? Юк, башта беләсезме нәрсә башлыйсым килә? Без бит әле моңа тукталмадык. Гомумән ничек сез өйрәнеп киттегез? 4 класста укыганда Яңа Сәйет авылына, мен төп Яңа Сәйет авылына, моннан 25 километрлек. Шунда инде Зәки исемле бер абзый бар, миннән өлкәнрәк, ул 6 яшькә, аның Талиан гармуны бар. Бик кичкенә эшләнгән Талиан гармун. Ул Казан фабрикасында түгел, кулдан эшләнгән булды микән. Шуңа йөреп әзгенә ки өйрәнә башладым да, шуннан соң инде әткәй, безнең якта әткәй дип сөйләшәләр, әнкәй дип. Шул вакытта әткәй күреп алды да инде әзрәк көйләр чыгарганны. Яңа Үрәзмәт дигән авылыннан 12 сумга Талиан гармун алып кайтып бирде. 12 сум ул колхозчы семьясыннан без 6 бала үстек. Менің әне бик яшьлеше авырды инде. Менә шул 12 сумда колхозчы өчен бик күп акча, чөнки ул вакытта колхозчы аладыр 12 сум акча. Менә шул бер айлык хезмәт хакы була бит инде, бират. Аннан соң инде 6-7 классларда укыган вакытта баянда өйрәнеп уйный башладым. Шуннан соң баян кирәк, авылда баян юк. Авылда ул вакытта дохриятка гармун, хромка гына бар инде. Шуннан соң Марибеләр мәктәбеннән алып кайтып тордык Кунгур дигән баян, бик матур, тавышлы. Шуны инде директоры 3 көнгә расписка белән бирәдер иде, 3нче көнне уже китереп тапшырырга кирәк. Әллә ни уйнап та өйрәнеп алып булмый инде, срок бит. Шулай итеп, менә шул баяннарда уйнап өйрәнә башладым. Аннан соң инде монда эшли башлагач, культура йортларында тагы менә шушы кичкенә гармуннар, Саратов гармуннарында ул инде ачканда бер тавыш чыгар, япканда инде гармунчылар белә. Шуларда уйный өйрәнә башладым. Корайда да уйныйм, Кобызда да уйныйм, авыз гармуннарында да уйныйм, ләкин инде бу передачага алар бөтен сынап килеп булмый. Инде монсы да җитәр.
Менә шушы үҗәтлек сезне менә шушы уңышларга китереп җиткергән. Инде тырышмасам булмый әлбәттә. Тырышмасам булмый, һәр бер уен коралыннан үзенчәлекләр бар. Баян бер төрле, Талианда икенче төрле тавыш чыгарып, икенче төрле уйныйсың инде. Кичкенә гармоннарда тоже бик кыен өйрәнгәндә. Бигрәк тә менә ашканда бер тавыш, аны инде русский строй дип аталалар, Саратов гармоннар шулай. Анда бик өйрәнергә бик авыр булды. Анда мих белән уйнарга кирәк. Ашкан вакытта бер тавыш килеп җитми, сразу алай итеп алырга михны ачып. Менә шунда җылы-җылы өйрәнеп утырган чаклар бар минем. Үзегезгә менә сез үзегез өйрәнгәнсез бит инде, өйрәтергә туры килдеме? Мин музыка мәктәбендә дә бер рәттән эшләдем инде. Музыка мәктәбендә эшләп укучыларны бик күп Талиан ансамбльләрем бар. Баянда буенча укыттым инде мин. Шул анда да эшләдем. Миңа калса, бүгенге тапшыруны караганнан соң безнең яшьләребез дә менә сезнең шул кадәр оста, сәләтле итеп уйнавыгызны күреп калып тартылырлар. Иншаллах шулай булсын. Иншаллах шулай булсын. Бүгінгі шулар иде, біз сіздің белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.